Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Ихлас мәчетендә күренекле галим Альфред әфәнде Бустанов белән очрашып, шәрқият белеме турында, аның бүгенге хәле, киләчәге турында әңгәмә алып барырга уйлыйбыз. Альфред хәзрәт, без сезне Уфада күрүгә бик шатбыз. Без сезнең һәр килүегезне көтеп алабыз һәм һәр вакытта да зур фәһемнәр алып калабыз. Безнең тамашачыларга башта үзегезне тапшырып таныштырып үтүгезне сорайбыз. Мин Альфред Бустанов, тарихчы, ислам тарихын өйрәнәм һәм кайберләрегез мине шәхсән беләләрдер, чөнки еллар буе инде элек-электән экспедицияларга йөрергә насыйп булды. Күп кенә татар авылларында булдым. Күп кенә теге безнең шәһәрләрдә торган татар милләтчеләребез белән, милләттәшләребез белән танышып, безнең татар дини, тарихи мирасны өйрәнеп барабыз шулай. Соңгы 10 елларда Русияда һәм башка илләрдә Русиядагы исламны өйрәнү киң таралып бара. Таралып бара гына түгел, таралды, меңнәрчә китаплар чыга, мәкаләләр чыгып тора. Әмма минем шундый туйгым бар, аларның күбесендә яңа мәгълүмәт юк. Без аны ничек аңлатырга тиеш? Яңа мәгълүмәтләр гомумән юкмы? Әллә безнең галимнәребез яңа чыганаклар табу өстендә бик җитди эшләр алып бармыйлармы? Сезнең фикерегез ничек? Бу катлаулы сорау, чөнки әлбәттә, безнең җиребез төрле, кадерле, бәле кычагынакларга бик бай, һәм алар һаман да табылып тора. Шәхси архивларыннан шулай ук менә 20-нче гасыр барышында экспедицияләр үткән, аларның нәтиҗәләре һаман да безнең архивларда, китапханаларда ятып торалар. Шуларны без хәзерге вакытта өйрәнәбез, шактый гына яңа мәгълүмәт табылып тора. Бу бер инде катлам. Икенче катлам ул да булса, әлбәттә, хәзерге вакытка хәтле билгеле булган әйберләргә анализ ясау һәм яңа һәм төрле теоретик яктан шуларга карау, бәйләнеш ясау, башка илләрнең тәҗрибәләре белән чагыштыру. Менә бу максат хаманда менә көн кадагында тора дип әйтеп була. Һәм менә бу ике максат, бер яктан яңа чыганакларны барлау, өйрәнү, табу, һәм икенче яктан булган мәгълүматкә тиешенчә югары дәрәҗәдә анализ ясау, алар һичшиксез бергә барырга тиеш, һәм мин өметләнәм алга таба да алып барылачак. Безнең илебезгә, Татарстанга, Башкортстанга хәзер күп кенә чит галимнәре килеп, безнең тарихыбызны өйрәнәләр һәм чынлап та алар матур-матур төпле китаплар, монографиялар чыгарып, безнең милли тарихыбызга башка яктанрак карап, безнең тарихыбызның киңлеген, тирәнлеген күрсәтәләр. Менә сез үзегездә чит илләрдә, шәхсән Голландияда укыган кеше һәм башка илләрдә дә булган кеше, чит илләрдәге шәрқиятның көчле якларын күрсәтеп үтсәгез иде. Әлбәттә, хәзерге вакытта шәрқият ул теге дөнья күләм фәнендә яман сүз әйтеп бетергә кирәк. Теге инде күптән шушындый дискуссиялар үткән, бәхәсләр. Теге шәрыкны өйрәнү ул менә мусульман халыкларны ничек итеп объект итеп ясау, колониаль контекстларына кую һәм алар өстендә идара итү кебегерәк шундый максатларда фән дә булыша дигән шундый күзәтүләр ясалган һәм чынлап та мин үзем дә менә шушы бәхәсләрдә катнаштым, диссертация шуңа багышланган иде. Һәм чынлап та әйтеп булмый хәзерге вакытта менә мусульманнар ниндидер мистик шәрқта яшиләр, менә бездә, Россиядә нинди шәрқ булсын инде ул. Без үзебезнең тарихыбызны өйрәнергә тиешбез, без үзебез кем икәнлеген белергә тиешбез, һәм шуның өчен безгә ниндидер тыштан килгән тәгрифләр, тыштан килгән ниндидер ярлыклар алар кирәкми. Менә шул яктан теге тәнкыйть
шәрқиятны танкетләү һәм фән күзлегеннән шушы фәнни традицияларга карау ул бик тә әһәмиятле. Менә инде сезнең төп сорауыгызга кайтканда, әлбәттә теге төрле коллегаларыбызның безнең җирлегебезгә килеп, өйрәнүләрне алып бару ул бик тә күңелле. Чөнки, гадәттә без бик тә тырышабыз, менә бигрәк тә яшьләр арасында шул вакытта менә шундый диалог аралашу үткәрергә һәм уйштырырга. Бу бик тә мөһим, ни өчен? Чөнки алар безнең карашларыбызга мохтаж. Без алардан күп нәрсә өйрәнә алабыз. Син башка кешенең перспективаның өйрәнәсең. Бигрәк тә әгәр дә алар төрле яклардан булсалар, Токиодан киләләр, Берлиннан киләләр, Истанбул, анда гарәпләр дә киләләр, Ираннан киләләр, Америкадан. Һәрбер мәктәпнең үз мәсләкнең үз карашы, үз методы дип әйтеп була. Һәм безнең өчен ул зур байлык. Монда минемчә кирәкми уяларга, куркырга, ниндидер менә мифлар аркасында яки кискенлек аркасында үзебезне ничектер менә юк без күрсәтмибез, без шпионнарга бирешмибез, безнең шундый менә ничек дип әйтим, үзебезгә генә кирәк булган тарихыбыз кагылмагыз. Менә бу сүзләр, фикерләр минемчә асылдан ук дөрес түгел. Хәзерге вакытта фән ул дөнья күләмендә. Ул башкача булдыра алмый. Ул менә милли кысалардан күптән инде ул чыгып киткән. Татар булсын, татар тарихы булсынмы, ул башкорт тарихы булсынмы, нинди генә менә мусульман тарихы булсынмы, ул әгәр дә без аны фәнни итеп өйрәнәбез икән, ул һичшиксез менә югары халыкара дәрәҗәдә булырга тиеш. Һәм шул вакытта гына без менә карашларның төрлелеген кабул итә алабыз. Безнең илебездә Русия шарқият билимидә, шарқият билими дип әйтәмен, шарқият билимидә булган һәм ул күбесе белән Европа һәм шәхсән Алмания шарқият фәненә таянып үсеп киткән. Аның ыңга яклары күп, Бартельд Крашковскийларның исемен алсак, алар фундаментальны дип әйтәбез бит. Бик төпкә төшеп, тирән әйтеп, җентекләп өйрәнәләр һәрбер әйберне. Минем бер туйгым бар, хәзерге вакытта Америкада һәм Европада да тизрәк эшләп, шул менә фундаментальность дигән әйбердән әзрәк читләшкән кебек. Ул минем фикерем дөресме, или ул ялышыракмы? Ну, төрлесе бар. Әгәр дә гомумиләштереп әйткәндә, мин бу тойгыны кабул итмим, чөнки чынлыкта менә төрле тармакларны алсак, архив практикаларны өйрәнү юнәлеше булсынмы? Булсын маул антропология, булсын маул магияны, эзотериканы өйрәнү, ислам мәдәниятының нендә кысаларында. Бик зур уңышларга һәм шундый яңа нәтиҗәләргә килеп торалар безнең коллегаларыбыз. Хәтта әйтергә була, хәзерге вакытта минемчә Россиядә ислам мәдәниятының тарихын өйрәнүдә приоритет бездә түгел. Ул Россиядә түгел, бәлки сез аның белән килешәсез. Юк, мин сезнең ул фикерегез белән чынлап та килешәм. Димәк, безнең милли шарқият билимебез арттарак калып, алар алга киттеләр. Без һаман элекке вакыттагы кебек эшләп ятабыз. Безгә үзгәрешергә, безгә дәрәк кенә көч салырга кирәк. Бөтен дөнья гыйлме эшенә кереп китергә, шулаймы? Монда бер шундый аспект өстәр идем. Минемчә монда теге чагыштыру кемдер алга киткән, кемдер артка калган түгел, ә менә катнашу дәрәҗәсе. Син яки катнашасың сөйләшүдә, я син читтә бирәк каласың. Менә без артта калмадык, без читтә калабыз. Минемчә күбрәк тырышырга кирәк, менә дөнья күләмендә булган аралашуларда, бәхәсләрдә, темаларда үзебезнең сүзен әйтеп калдырырга. Менә безнең шавот шулай. Безнең татар тарихын өйрәнгәндә фәлән-фәлән нәтиҗәләргә килгән идек, менә шушы теге әйберләрне кыстырып җибәрергә. Чөнки безнең бит нинди үзенчәлек бар. 20-нче гасыр башында, совет заманында безнең шактый, ну, үсеш алган милли фәнни мәктәпләр.
теге Миркасым Усмановның хизмәтләрен алсак, Альберт Фатхи, Зайнап Максудова, башкалар, алар күпчелеге, аларның күпчелеге милли телләрдә язылган. Хәзерге шартларда аларның сифатлы хизмәтләрнең нәтиҗәләрен менә шушы дөнья күләмендә башка галимнәр дә бергә тиеш, башка галимнәр. И ул тарих кына калып булмасын. Теге чөнки кайбер очракларда әлбәттә кайбер фикерләр теге искереп тә калырга мөмкин. Но еш очракта менә аларның эшләгән эшләре әлеге вакытта да бик мөһим һәм аларга таянып без безнең чит илдәге коллегаларыбыз белән бергә яңа адымнар ясый алабыз. Бу бик мөһим. Хәзерге көндә әдәбиятта Россия исламы дигән термин бик популяр. Ул фәнни яктан караганда дөрес терминмы, әллә ясалмарак терминмы? Булганмы Россия исламы? Аның нинди үзенчәлекләре бар? Илил булырга да мөмкин түгелме? Берничә ел элек безнең коллегаларыбыз Олег Берлекберов, Владимир Алиевич Бобровников һәм Михаил Кемпер мен үзем дөрләшеп без шундый китап чыгарган идек. Российский ислам дип атала ул. Шуңа күрә теге шушы дүрт авторның берсе буларак мин шушы терминны инкар итә алмыйм. Расми рәвештә шулай булса да, монда теге бу мәсьәлә катлаулы буларак, чөнки бер яктан әлбәттә теге элек-электән шушы җирлектә Россия империясы кысыларында, аннан соң Совет заманында әлбәттә мусульманнарның тарихи тәҗрибә үзенчәлекле иде. Һәм шул вакытта теге үзенчәлекне истә тотып башка колониаль контекстлары белән чагыштыру бик урынлы булыр иде. Чөнки безнең ниндидер инде зондевек, теге аерым бару юнәлеше сорау билдәсе бар, шулай бит, җиңелгән әйткәндә. Шуңа күрә теге британ колониялары белән башка теге мисаллар белән чагыштыру урынлы һәм без гел аңа бәреләбез. Нәрсәгә син өйрәнмәсәң дә, гел менә шушы сияси, шундый тарихи контекст ул барлыкка килә. Шәхси хатларны өйрәнсәң дә, шигриятны өйрәнсәң дә бар, аның контексты бар. Ни өчен шулай? Тагын бер безнең бер зур мәсьәләбез бар, кул ялчымаларыбыз. Алар бездә шактый, күбесе ири күп өлеше архивларга кергән, китапханаларга кергән. Менә сез аларны байыту өлкәсендә дә зур хезмәт күрсәткән кешесез. Шул соңгы табышларыгызның кайсы берләрен әйтеп үтсәгез иде. Рәхмәт шушы сорау өчен, чөнки кул язмалар алар инде минем мәхәббәт, алар минем яшәү мәгънәсе һәм соңгы табышларны сөйләй башласам инде күп сәгатьләргә ул сузыла. Бер генә мисалны китерә алам, ул да булса 1709 елда Яркент шәһәрендә язылган бер әсәр турында әйтеп үтәсем килә. Ул атала Бабуль Джинан, Жәннәтнең капкалары дигән әсәр. Ул катнаш чакатайша фарсыша язылган, аның авторы Дәүләтшаһ Әлеспиджаби. Ни өчен теге сорау туарга мөмкин, теге Яркентта язылган әйберенең безнең милли тарихыбызга нинди кагылышы бар? Бигрәк тә ниндидер Әлеспиджаби нәрсәсе аның бар? Бу сорауга җавап бик кызык. Чөнки шушы авторның исеме Сибирдә киң таралыш тапкан астаналар, изге урыннар барлыкка килүе белән бик нык бәйле. Алар менә шушы географияларга, теге исламны кабул итүгә багышланган шушы кыссаларда аның исеме кирип киткән. Һәм ул теге шушы изге каберләрне эзләп табу буларак беренче кешесе итеп аны күрсәтелгән. Һәм анысы тагын да нәрсәсе билгеле, менә шушы Дәүләтшаһ Әлеспиджаби 18-нче гасыр башында Табул шәһәрендә күп кенә шәкертләрен җыя һәм шуларга Ясавия тарикатыннан белем тарата. Һәм без менә соңгы арада берничә аның әсәрләренә тап булдык, анда
шундай жахри зикр тиге тавуш белән әйтә торган зикр тасфирламалары турында, аның фарсыча язылган хезмәтләрне русчага тәрҗемә итеп Москвада бастырдык. Узган елны һәм менә шушы елда аның тагын да күләмле шундый әсәре табылган инде Казан университетының китапханасында. Һәм шушы китапта бер урында шундый кызык кына ни бар инде, өстәмә язу. Ул да булса Дәүләтшах Респиджабинең үз кулы белән язылган. Анда фарсы телендә шундый приписка. Ул ди, менә шушы китапны шул ук елда 1709 елда Яркенттен Болгар шәһәренә җибәрә. Тарикат кардәшләремә шушындый бүләк хилия ди. Һәм монда төрле инде шушындый тиге күзәтүләр, гипотезалар ясап була. Беренчедән, без беләбез шул вакытта Идел Урал төбәгендә Ясави тарикаты таралыш таба. Бәлки, Дәүләтшах Респиджабинең шушы процесста үзелеше дә бар булгандыр. Икенчедән, менә без еш очракта изге каберләрнең барлыкка килүен нигәдер төбәкләрдә аерым итеп өйрәнәбез. Сибирдә аерым өйрәнәләр, Идел Урал төбәгендә аерым. Менә шушы хезмәт нидән, Яркентта иҗат ителгән хезмәт, нәкъ менә шушы изге урыннарны хөрмәт итү феномены шушы төбәкләрнең берләштерү теге рәсемен ул ачык итеп күрсәтә. Астаналар менә шушы изге урыннар, бәлки шушы шурда ук барлыкка килеп, менә шушы именно Ясавия тарикатында, Ясавия традицияларында үсеш тапкан һәм Дәүләтшах Респиджабинең теге менә бу процесста, бу юнәлештә роле зур иде. Һәм менә теге тыштан карасаң бәйләнеш булмаган шикелле Россия исламының тарихында менә шушындыйрак хезмәтләр, әсәрләр, кул язмалар бик әһәмият. Әйе, без күрмәгән, без белмәгән әйберләр бит. Тагын бер сезнең зур табышларыгызның берсе ул мөфти Габдулбар Исаевның шәхси архивын табып өйрәнеп һәм кайсы бер әйберләрен басып чыгару һәм ул архивтагы материалларның совет исламын өйрәнүдәге ролен турында әйтеп үтсәгез иде. Ие, чынлап та бу теге шундый бәхетле табыш дип әйтеп була. Санкт-Петербург шәһәрендә торган вакытта менә Абдулбарий хәзрәт Исаевның гаиләсе белән танышырга, дуслашырга туры килде. Һәм чынлап та менә Абдулбарий хәзрәт гомере буенда иҗат иткән әсәрләр һәм җыйган материаллар зур әһәмияткә ия. Анда булган рәсем, фоторәсемнәр, анда булган шигърият, анда булган хадисләр тәрҗемәләре, Коръәнгә багышланган хезмәтләр, алар менә чынлап та күрсәтә алалар, нинди дәрәҗәдә, нинди югары дәрәҗәдә совет шырында ислам дине, ислам мәдәнияте дәвам иткән. Тиге бу җеп ул вакытта да үзелмәгән һәм безнең вакытка хәтлек ул барып җиткән. Һәм без бәхетле тагын шул яктан менә Абдулбарий хәзрәтнең үлүеннән соң 40 ел үткәч аның төп хезмәте Коръән тәфсире беренче тапкыр дөнья күргән һәм киң таралыш тапкан кешеләр аны рәхәтләнеп укыйлар, саф татар телендә язган шундый хезмәт һәрбер кешенең күңеленә кереп китә һәм һичшиксез мин өметләнәм Абдулбарий хәзрәтнең рухына савап булып ирешәчәк. Иншалла. Тагын бер матур күренеш Габдулбарий Исаев «Ислам дине» дигән әсәрдә язган. Безнең барлык мөфтиләребез дип тә барсы дип тә әйтерлек, алар үзләре язганнар «Ислам дине». Риза Фәхретдинов, Галимҗан Баҗрудинов да бар, Шакир Хиялетдиновның да бар. Димәк, Габдулбарий хәзрәт тә ул өлкәдә каләм тирбәткән. Шулаймы? Ие, бу бик тә шундый кызыклы күренеш. Сез нәкъ менә сез ничек әйтәсез? Шундый традиция менә совет чорында барлык муфтиләребез нигәдер үз хезмәтләрен шушындый исем астында ясап калдырганнар. Аларны чагыштыру һәм аңлату ни өчен менә шулай булган, нинди чыганакларга туянганнар, ниндирәк теге месседж дип әйтимме, теге сүз әйтерлек нәрсә теләгәннәр алар аның белән
бу хаманда тиге үйрәнәләшәк дип мәтләнәм. Монда асылда әлбәттә нинди хикмәт? Хикмәт шунда ки, Совет чорында ислам диненең югары шундый дәрәҗәсе булган, анда галимнар да булган, анда хезмәтләр дә булган. Һәм безгә тиге галимнар буларак аларны өйрәнү генә түгел, гомумән җәмгыят өчен бу зур шундый дәрес. Бер үрнәк дип әйтимме, яки нәтиҗә. Менә нинди генә авыр шотлар булмасын да, тиге ихласлы, ихлас итеп башкарылган эш ул барыбер үз дәвамын таба. Әй, дөрес. Тагын сезнең бер матур фикерегез бар. Мәкаләләрегездә, китапларда кереп үтә, ул фарсы теленең ислам дөньясындагы роле һәм безнең татар башкорт дөньясындагы роле турында да. Шул турыда бер-ике фикер әйтеп үтсәгез иде, чөнки соңгы елларда безнең Иран коллегалары безнең тарихыбыз белән бик кызык сыналар. Аларның теләкләре дә зур безнең белән бергә эшләү турында. Менә шул тарихи мәгълүматларны аларга да күрсәтеп, үзебез дә аңласак, бәлки ул менә бергә эшләү Иран белән дә алга китәр иде. Сезнең шул фикерләрегезне әйтеп үтсәгез иде. И рәхмәт шушы сорау өчен, чөнки бу тема ничек килеп чыккан, чынлыкта менә кашан элеккеге кул язмалар белән эшләгән вакытта борынгырак шөртәге шагыштырмача инде дини назараты барлыкка килү алдыннан 17-18 гасырда иҗат ителгән һәм бездә торалыш тапкан кул язмалар алар бик тә үзенчәлекле. Аларда булган эстетик яклары, язу рәвеше, кагазы, тышлыклары, зурлыклары хәтта ичтәлеге соңрак булган шөрыннан нык аерылып тора. Һәм тел ягыннан да хәтта. Чөнки менә нәкъ менә 17-18 гасырда күчерелгән яки иҗат ителгән әсәрләр алар күп шыракта фарсыча була. Һәм әйтергә кирәк, менә үзенә күрә бер шундый мәдәни феномен күренеш иде ул. Менә 19-нче гасырга хәтлек булган шундый менә репертуар, китап репертуары, нинди рәкәндә темалар күтәрелгән иде. Менә шушы материал белән күзгә күз дигәндәй очрашып алганда миндә күп кына сораулар туа башлады. Ни өчен ул шулай булган? Каян килеп чыккан? Нигә нәкъ менә шушы репертуар? Нигә күбрәк әдәбиятка, теге фикх мәсьәләләренә түгел, теге мусульманское право түгел, күбрәк әдәбиятка, күбрәк суфишлыкка, күбрәк Гараб теленең грамматикасына әһәмият бирү нигә вот шулай булган? Һәм менә шуларны өйрәнү башлаганда шунысы ачыклана, шунысы ачык теге күренә. Безнең Россиядә булган мусульманнарыбыз, алар нәкъ менә фарсы телле мәдәни шундый өлкәнең бер аерылмасыз бер өлеш булып торганнар. Күп гасырлар дәвамында. Ул процесс якынча 19-нче гасыр башына, уртасына хәтлек барган һәм менә 1850-нче елларда без кул язмаларда шушындыйрак сүзләрне ишетәбез. Безнең бабаларыбыз ди фарсы телен бездән әйбәтрәк белгәннәр. Димәк, алар теге иске китапларга таянып, аларны карап нитәләр инде кулланалар, шул вакытта үзләрендә менә шушы сәләт булмаганны раслыйлар инде. Бу бик тә моның бу күренешнең нинди хикмәте? Минемчә, хикмәт шунда ки, безгә хәзерге вакытта булган ислам диненең һәм гомумән кешелек дөньясында булган төрлелекне кабул итергә һәм югары итеп бәяләргә тиешле. Тагын кул язмаларыбызга әйләнеп кайтыйк. Сүзебезнең ошо якынлаша. Әйткәнебезчә, безнең кул язмаларыбыз бик күп һәм байлар, һәм хәзерге яңа технологиялар белән эшләү дәвре килеп җитте. Һәм безнең алда торган бурычлар һәм аларны ничек эшләү турында әйтеп үтсәгез иде. Менә бу өлкәдә эшли торган инде безнең коллегаларыбыз. Алдан ук әйтергә кирәк, нәкъ менә шушы юнәлештә без артта калдык дип әйтсәк дөрес булыр. Без читтә түгел, без артта калдык бу юнәлештә. Чөнки хәзерге вакытта Америкада бик популяр менә бу юнәлештәге Digital Humanities дигән менә цифра белән эшләү, ислам чыганакларны, тарихын, Big Data, зур теге
білімдеріні һәм статистиканы үйрену ул бірінші планда қойылады деп айтты бұла. Біздің перспективалар шоқты зур. Һәм нәк менә бу вакытта, без сөйләшкән вакытта Казан федераль университетының биналарында, китапханасында зур гына проект алып барыла. Ул Татнефть белән бергәлектә менә КФУда сакланган бүтән гараб язулы китапларны, басма китапларны, язма китапларны цифрлаштыру, база ясау һәм сайтта бушлай кую максаты куела. Ул якынча бер 5-7 ел алачак бүтән китапларны шулай сканлаштыру. Һәм әлбәттә, менә шушы техник яктан ул тукталмый, чөнки бу беренче адым гына. Ул безгә, галимнәргә бирә бер усул, материал, безнең ислам мәдәниятенә югарыдан карау. Теге якыннан түгел, һәр бер текстны аерым карап. Нәк менә теге узын дәвер барышында һәм киң җирлегендә зур процессларны өйрәнү. Кайсыларны син нидедер менә кыска вакыт эчендә күрә алмыйсың. Теге кеше булар кешенең сәләте, кешенең теге биологик һәм зихне менә кешенең тормышы дәверендә менә күпме кисен аны үкә аласың теге. Кемдер күбрәк, кемдер әзрәк, машинага ул барыбер бит. Ул 1 секунд эчендә аны үкеп бетерә ала. Һәм безгә нидедер теге без нинди сорауларны бирәбез, машина безгә булыша менә шу статистикага таянып, мәсәлән, нинди төбәкләрдә төрле вакытта нинди фәннәр өйрәнелгән? Нигә менә бу районда хадисләрне күбрәк өйрәнгәннәр, ә күрше районда суфишлык күбрәк таралган? Яки, мәсәлән, фарсы теле ничек итеп ул таралыш тапкан, ничек итеп ул менә аның югалу китү процессы да шулай ук кул язмаларны өйрәнгәндә без күрә алабыз. Хәтта статистика диаграммалар аркасында. Бу минемчә бәлки ул теге хәзерге вакытта ничектер наив рәвештәрәк шундый күренә сораулар да һәм максатлар. Ну минемчә менә бу беренче адымнар булачак һәм алга таба да без әлеге хәтта үзебез дә нинди сораулар куелачагыбызны белмибез. Минемчә мендә бик зур перспективалар, мөмкинчелекләр ачыла. Менә бу без барлык кулъязмаларыбызны тиздән бер заманны интернетка куячакбыз. Һәм фән өлкәсендә шундый бер термин бар, научный приоритет дигән. Без ашабыз, безнең үзебезнең кешебез җитәрме ул кулъязмаларны үзебез өйрәнергә һәм әгәр кешебез җитмәсә, ул өлкәдә нәрсәләр эшләргә кирәк? Или тагын икенче яктан әйтсәк, хәзерге вакытта фәнни приоритет дигән нәрсә кай ул бәлкем мөһим дә түгелдер. Бу бик дөрес сорау. Бер яктан минемчә әлбәттә ашык булырга кирәк. Чөнки монда теге ул бит сәүдә шикелле. Элек сәүдә ничек булган? Мин нәрсәнедер сатып алам, аннары мин башка кешегә кыйбатрак сатам, чөнки ул теге беренче чыганактан ала алмый. Син акча нәрсәдән ясыйсың? Мәгълүматның торлыгы аркасында. Синдә ул мәгълүмат бар, башка кешедә юк. Фәндә дә шулай ук, теге традицион фәндә. Синдә шушы чыганакларга теге турыдан-туры ниндидер теге ничек дип әйтим, син кулана аласың, шуңа күрә аларга таянып син сатасың, үзенең нәтиҗәләрен язган әйберләрне башка кешеләргә. Вот син тәҗемә иттең, ниттең. Ярый, хәзер менә бу әйберләр барысы да ачык булса, сез дә карый аласыз, әфенди карый ала, апалар карый ала. Ачык. Демәк, без барыбыз да тигез менә у яктан. Конкурентная среда дип әйтәм. Сез дә бер төрле караш, мин дә икенче караш, без менә шушы әйберләргә карап, фикерләрне алышабыз. Монда бернинди әйбер юк. Минемчә. Сез әйтәсез, карагыз, монда фәлән аспект, анда тел ягында. Мин әйтәм, бу бик мөһим, мин сезнең фикерегезне кабул итәм, ә менә әйдәгез эстетик яктан карыйк. Башка кеше әйтә, әйдәгез башкалар белән чагыштырыйк. Менә шушында үсеш була. Чөнки без менә беренче адымны тиз уздык. Менә бу әйберләрне кирәкми, теге ничектер
яшерин раушта айтерге минда власть бор, минда дост бор, сенде юк. Шенсенде яткан эткебек. Мин гына тарҗима әйтә алмам, сез тарҗима әйтә алмыйсыз. Бу бер айбер. Икенчедән, әлбәттә, нәрсәдә безнең приоритет була ала? Приоритет була ала безнең яшьләрне үстерүдә. Мин моны әйтәм, еллар буе Ислам в России деген җәйге мәктәпне оештырган кеше буларак. Без инде менә күптән түгел Казанда 5-нче тапкыр җыелыштык. Бездә төрле-төрле төбәкләрдән, төрле илләрдән киләләр. Бакалаврлар, магистрлар, аспирантлар. 20 кешегә якын менә шушындый яш өйрәнүчеләр. Һәм без аларны елдан ел тырышабыз шулай үстерергә. Үзебез дә алар аркасында үсәбез. Һәм мин өметләнәм. Алар менә безнең фәнебезнең һәм гомумән җәмгыятебезнең киләчәге. Теләгән кеше кул язмаларын өйрәнә, теләгән кеше повар була. Әйе. Алар һәр берсе безнең җәмгыятебезне, киләчәгебезне яктыклашак дип мин һичшиксез шуңа ышанам. Әйе, сезнең фикерегез белән килешәбез. Альфред әфәнде, Уфада күрүебезгә сезне бик шатбыз. Сезнең һәр килүегез безнең өчен үзе бер вакыйга һәм һәр вакытта да сездән фәһем алып калабыз, киләчәктә дә очрашып, бер-беребезне байытып, күрешеп торышырга язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик. Сау булыгыз. Сау булыгыз.